Мәулә кылый. Хикмәте хәким. Хакка якын Хәбибе Мөхәммәд Мустафа. Языкларның табибе Мөхәммәд Мустафа. Нәби, мәрсәл, сәрвәре, вәлиләрнең миһере, мөэминнәрнең рәһбәре Мөхәммәд Мустафа. Газизларның юлдашы, ятимнәрнең кулдашы, мөэминнәрнең сердәше Мөхәммәд Мустафа. Хак Тәгалә рәхмәте, якын булды кырбәте, Ислам динлек өммәте Мөхәммәд Мустафа. Кем тотса аның сөннәтен, аңар кыйлур шәфкатен, теләр хак дин өммәтен Мөхәммәд Мустафа. Кыямәт көн булгусы, гарасатка тулгусы, өммәтләрен кулгусы Мөхәммәд Мустафа. Иман, ислам юлчысы, дин, шәригать башчысы, хак Тәгалә илчесе Мөхәммәд Мустафа. Ыжмак тажыны булды, хөллә туныны киде, пырак атыны менде Мөхәммәд Мустафа. Ул төн Мигражга китти, Җабраилне барчы идди, һәр теләген бирде хак Мөхәммәд Мустафа. Изем михман әйләнде, хак Мигражын туйлады, өммәтенә сөйләде Мөхәммәд Мустафа. 18 мең галәм гаян, рас бел, тотмагыман, җөмләсен күрде тәмам Мөхәммәд Мустафа. Мәулә кылый, бу өммәт дин киру калма рәхмәт дин, өмид тоткыл шәфәгать дин Мөхәммәд Мустафа.